Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hürmetli din kardeşlerim. Bugün men sizge Rail Fayzrahmanov'ның Fikir yürtüşçilerге деген kitabından tagın bir vağız okup işittirem. Bizge baribir dip atalау. Rahim etip tыңлагыз. Dürüst yaşaybызмы яки опкынга барабызмы? Bizge baribir. Ашаган ризыгыбыз халалме, хараммы? Bizge baribir. Kirgen акчабыз халал юл белән табылганмы? Bizge baribir. Никахлы гаилә корабызмы яки гражданский бракмы? Bizge baribir. Балаларыбыз койда, кем белән йөри, һәм нәрсә эшли? Bizge baribir. Балаларыбыз кем булып үсә? Безгә барыбер. Без яхшы тәрбия бирәбезме балаларыбызга? Безгә барыбер. Саваплы гамәл кылабызмы яки гынахлы эш эшлибезме? Безгә барыбер. Дөресен сөйлибезме яки ялганлыйбызмы? Безгә барыбер. Урлап алынган яки ришвәт биреп табылган малмы? Безгә барыбер. Гәүрәт капланганмы яки шәрә йөрибезме? Безгә барыбер. Ана телебездә сөйләшәбезме яки аны белмибезме? Безгә барыбер. Аллаһ хузурына иманлы халәттә күчәргә әзерме? Безгә барыбер. Үлчәүләребезнең игелек ягы авырмы, әллә гынахлысымы? Безгә барыбер. Биргән нигъмәтләре өчен Раббыбызга шөкер итәбезме? Безгә барыбер. Намаз вакыты җитсә дә эштән туктап тормыйбыз, чөнки безгә барыбер. Рамазан аенда да көндүзен карынны ризык белән тутыруны дәвам итәбез. Безгә барыбер. Килешүләрне үтибезме, әйткән сүздә торабызмы? Безгә барыбер. Иман, ислам, савап, гунах, халал, харам нәрсә? Безгә барыбер. Бәлә казалар килүгә ни сәбәп? Безгә барыбер. Менә шулай яшибез, чөнки битарафлыкка чумган безләргә барысы да, агы карасы, яхшысы яманы барыбер. Менә шундый вәгазь бүген укып ишеттердем сезгә. Чынлап та күпләргә барыбер. Нәрсәгә караса да, нәрсә уйласа да, нәрсә эшләсә дә барыбер дигән принцип белән яшибез. Шунсы аянычлы. Исән иман булыйк, иманда булыйк, диндә булыйк. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.